Исәнмесез, саумысыз дип сәламлыйм сезне мин Назлыгы Сөнгатова. Һәм бүгенге тапшыруны күрүгәчә үзем генә түгел, Байбулат белән алып барам. Ассаламу алейкум, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезне зәңгәр экраннар янында күрүемә шиксез шатмын. Сез атнаның иң популяр җырлары һәм җырчыларыннан торган музыкаль койма хит парадын карыйсыз. Назлыгы әйтәле, менә син биргән вәгъдәңне үтисеңме? Үтим әлбәттә. Ә син? Әлбәттә, сүз бирдем икән, димәк, ул эшне башкарып чыгам. Ә менә җырчылар биргән вәгъдәләрендә торалармы? Алдагы минутларда сөйләрбез. Без башлыйбыз. Музыкаль коймакның чираттагы резидентлары белән танышыйк. Әниле кызлы дуэт. Ләйсән Гыймаева һәм Таңсылу. Бик тирән мәгънәле җыр. Сары яфраклар, урман, миләш, букеты кайнар чәй, табигать. Назлыгы, барлык серләрне ачып бетермә инде. Вәгъдәсен үти алган кешеләр әйбәт кешеләр дип саныйлар. Сүзне үзләренә бирәбез, җырлары да бит хәтта аларның яхшы кешеләр турында. Карыйбыз. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәк икәнлеген үзеңнең. Әгәр тойсаң алтын бер төгенә, тиң икәнен һәрбер сүзеңнең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, кирәклеген йөрәк җылыңның. Әгәр тойсаң шын корышта итеп, син яшәгән гаилә тылыңны. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, җаным диеп дәшсә якының. Җирдә яшәү рәхәт, бүтәннәргә җылы бирә алса ялкының. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләрнең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Музыкаль койма хит парадының чираттагы резиденты Руслан Трапезников.
Bu җырчы кайвакыт үзенә файдалы булмаса да, биргән вәгъдәсен үтәргә тырыша. Руслан фикеренчә, хатын-кызлар ир-атларга караганда күбрәк вәгъдәләрендә тора. Синең сүзләрне ишеттек, хәзер инде җырыңны да тыңлар вакыт җитте. Бергәләшеп клипны карыйк. Adashma şiirlərdə, aşanma şiirlərə, adashqan hisslərə, aşanma. Bek motor sinəng rəsm, istəlik idi mində. Yo'qa chiqdi men ko'pmi izladim hali oshiq darazadan jillarga ochdim ekan istaliging yo'q erkam adashma jillarda adashma jillarda da istelik uğrasım yanaşandagina minen tükhümürlük yaritin seni kile kurasın adashma şiirlerde adashma şiirlerde davulda irmelerde adashma adashma jillarda davulda irmelerde adashma adashma aşanma şiirlerge adashqan hislerge kilali menim yonlarıma kilali kilali Muzikal Qaymaq hit paradının tağın bir basqışına көтәрелдек. Үтәрдә вәгъдәләр генә бирәм, үз сүзендә тормаучыларга кырыс карый. Тик үпкә сакларга яратмый. Бу сүзләр кайсы җырчы турында дип уйлыйсың? Миңа калса, әлбәттә син Инсаф Мәрдәнов турында сөйлисеңдер. Чөнки Инсафка карау белән аның үпкәләргә яратмаганы шундук аңларга була. Мин синең белән килешәм. Аңа карап тагы нәрсәләр әйтергә була икән? Әйдәгез, клибын карыйк. Günü göresin dışıma Yılmayıp şığasın direnenine Şeşeğine jillerge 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 Paradı büdesin diremine
Tünelde şıkları kıyılar Sinirine yarakta Şakırdığına da gerek duyular Sinirine yarakta Şakırdığına da gerek duyular Min dili unutup dünyamını Sine gitken yaklarına yol aldım Zenger kük bağladılar Ardına seni görüp yol aldım Zenger kük bağladılar Ardına seni görüp yol aldım Her günü giresin düşüme Yarakta dübelegen qarashım Ufukda zuraqa yaş Ağlıma yanarsın Ufukda zuraqa yaş Ağlıma yanarsın Ağlıma yanarsın Ağlıma yanarsın Asıl yigitimiz Ilshad Safin birgen вәгъдәләрен үти. Кеше ышандырасың икән, димәк син биргән вәгъдәләрне үтәргә тиеш дип әйтә ул. Туқта. Әмінә мен Илшат турында бір факт білем. Илшат тойға заказ алған, һәм графигына язып та қойған. Ләкин вақыт үткәннән соң шул көнгә тагын бір заказ алған. Һәм нишләгән? Нишләгән, башын иген, гафу итенгән һәм беренче заказны үтәгән. Чыгу юлын тапкан бит. Ilshad, хәзер синең җырыңны да куеп җибәрәбез. Ey seni yaşlı, güzel yaşlığımdı Jırlarıma kuşup jırlayman Мен сынаудан тұрған тұрмашымынан Бұ дүниядан қишта туймайман
hamıda baxetlimi Quyoshli kunlarim kutganda G'umir o'ta bersin Uftanmayman yıllar o'tganiga Yashim so'lim hamıda baxetlimi Quyoshli kunlarim kutganda Vaqti degan g'umrda garmashir Damida olg'a yugura O'zini deb yashaganlargina Bolari borisini da ilgura G'umir o'ta bersin Utanmayman yıllar o'tganiga Yashim so'lim hamıda baxetlimi Quyoshli kunlarim kutganda Şeyleri o'tib kuzlari kelsalarda Yoshlik yozlarimda qolaman Yozmish yillarina meni yarib Kelashakka otlab boraman G'umir o'ta bersin Utanmayman yıllar o'tganiga Yashim so'lim hamıda baxetlimi Quyoshli kunlarim kutganda G'umir o'ta bersin Utanmayman yıllar o'tganiga Yashim so'lim hamıda baxetlimi Quyoshli kunlarim kutganda Yashim so'lim hamıda baxetlimi Quyoshli kunlarim kutganda Вәгъдәсен үти алмаган кешеләргә ышаныч кими. Менә җырчы Илнат Фәрхуллин да шулай дип фикерли. Илнат андый кешеләр белән башка сөйләшмәскә, күрешмәскә тырыша икән. Дөрес эшли дә. Ә менә хәзер дуслар экраннарга якынрак килегез. Шуның кадәрле матур клип күрсәтәчәкбез. Ә бу клипны Илнат Фәрхуллин TNTV Production командасы белән берлектә төшергән. Карыйбыз. Tırmaşımda tatlı yazmış tik sen gene Sen bit benim yazmışımны yazılı etken Rahmet sana pары болғаны үшін еркен Күңелләрдә жырлар туа сен болғанда Бу дөньяда шулай яктыдыр сен болғанга Йөрәкләр
Күңелләрдә һәр чак кояш сине булганда яшәүләре үзе бәхет син булганда Күзләремне нурландырган улы син генә Сөюемә канат куйган тик син генә Бер сүз дәшәм яратамын сине генә Минем өчен син бит җаным тик бер генә Күңелләрдә җырлар туа син булганда Бу дөньяда шулай яттыдыр син булганга Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганга Яшәүләре үзе бәхет син булганда Яшәүләре үзе бәхет син булганда Үзе бәхет син булганга Син булганга Келесі жырлы гаиләнең бер-берсенә никадәр тугры булуы клипларыннан күренеп тора. Аларның җырлары да бик килешле бит. Озакка сузмый Гөлназ һәм Илсур Шәрипҗановларны карыйк әле. Ә менә иң мөһим сүзләр клипның ахырында яңгырый. Шуңа күрә игътибар белән карагыз. Ә син мыегыңа, сакалыңа шырнап бар ярыймы? Без тормышта гел нәрсәдер көтәбез. Мәсәлән, хезмәт хакын, ял көннәрен, тәшенең кире кайтып китүен, ис һәм тәм сизүнең кире кайтуын. Исәнмесез, эфирда әйдә шәйник тапшыруы. Әйдә шәйник. Бүген безнең студия кунаклары шулай ук көтә-көтә гарык булган кешеләр. Танышыйк әле. Бүген безнең студиябызның кунагы Татарстанның, Башкортстанның үзешчән популяр артисты Радик Фатхетдинов. Каршы алыгыз. Мен бик популяр артист, иҗади кеше. Беләсездер инде. Беләсез бит, бөтенегез. Һәм нәрсә әйтмәкче, 1 ел буе мен беләсез бер нәрсә көтәм. Нәрсә? Аранжировка. Ол аранжировка ясауның нәрсәсе бардыр инде, деме? Хәзерге бит татар җырчыларының бүтән җырларының аранжировкалары бөтенесе дә бер төсле. Siz minne küleş что ли, мен аңламын. Шулай бит инде. Әйдә, шәйнәп тормай. Гаилә психологы тынычланыгыз, Харшин. Тынычланыгыз. Әйтегез әле, Радик,
Kim ol aranjurovщик? Kim? Muhin. Marat Muhin. İxtibar ekranğa. Шалтыратам, трубкасын алмай. Студиясына бардым, студиясын ишігі бикле. Вообще, міне бір сөз білен генә әйткәндә, мен міне ғарық уже. Студиябызның икенче кунагы, каршы алыгыз. Рәхим итегез. Мин кайчандыр 25 елга төзелә башлаган йортта ипотека фатир алган идем. ЖК моң торак комплексыннан 6 ел буе шул көтәм, әле дә тапшырмадылар. Билгеле бер чыганакларга ышансаң, застройщик Саматов уятсыз һаманда кашып йөри. Дөресен әйткәндә, көтә гарык булдым инде мин. Хираттагы кунагыбызны каршы алыйк. Әйдәгез, Шәйник. Минем Аллага шөкер барда яхшы. Мин артиста түгел, фатирым да бар. Но мин шулай ук сездән кебек көтеп яшим. Хатынымның узак итеп җыенганын көтеп яшим. Һәр көнне бит ул. Көндез, иртән, кич, көттерә. Менә хәзер үзе дә килеп җитәргә тиеш. Бераз көтик инде. Әйдәгез, ул килеп җиткәнче берничә репортаж карап үтик. Мин бит сине шундай көтә арып бетте. Һәр төн сайын бер абымнан сине сырап йоклап киттем. Мин бит сине шундай көттем. Мин ялгыштым, мин кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундай көттем. Мин ялгыштым, мин кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундай көттем. Антлар вәгъдә сагыш иштем. Очраттым да бүгеннән үк, мәңгелеккә диеп сөйдем. Мин бит сине шундай көттем. Мин ялгыштым, мин кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Шундай көтә арып беттем. Һәр төн сайын бер абымнан Сине сырап йоклап киттем. Мин бит сине шундай көттем. Мин ялгыштым, мин кат кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин бит сине шундай көттем. Мин ялгыштым, мин кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия идем. Мин сине көттем. Келесі жырлаячак дуэт хәзерге заманда кызлар да, егетләр дә сүзләрендә тормый башлады дип саный. Бер-береңне алдау, бер-береңнән көнләшү күбәйде диләр алар. Илеш Әхмәтов һәм Рөстәм Мөхәммәтҗанов кебек вәгъдәсен үтәгән егетләр булганда, дөньяда әле өмет бар җәмәгать. Әлбәттә, аларның клипын карагач ук елмаеп, көлеп, яхшылык эшләп яшисе генә килә бит.
Rüstem sen jırlı bilersin demiştim. İlyas. Ezra jırlayın şunda. Sen jırlı bilersin mi? Özgene notularga ergemiydi. Alıysa belki klip yazdırırız. Köp mü? Sileşiriz. Şelleme qaraşlarını içmasam Küsteydirsen de yarı bir de duymasam Avurma sina bir külsen yayılmaysan Külmese hazır sine Min mında nur sibelmi alga Iyalma Qaraşlarından ayırma Yaktırda Qiyашım sen qarağında Yoğalma Yanımda bul yanımda Dağında Yılmay sen dağında Sen yılmayğanda Min köknің жетінші qatında Dağında Күлсәң дә шәп була Sen külgende uylarımda lavğına Şelleme qaraşlarını içmasam Küsteydirsen de yarı bir de duymasam Avurma sina bir külsen yayılmaysan Külmesen hazır sine gitti Şelleme qaraşlarını içmasam Küsteydirsen de yarı bir de duymasam Avurma sina bir külsen yayılmaysan Külmesen hazır sine gitti oynatan Tuğtama Yaratıp tuğtama Meni izlep tapkan Ekkiyetten uyanma Qaygıra Elle başım yarıla Kürektir şulğına Qavatlıyım dağında Yılmaysın dağında Sen yılmayğanda Min köknің жетінші qatında Dağında Külsəng də şəp bula Sen külgende uylarımda lavğına Şelleme qaraşlarını içmasam Küsteydirsen de yarı birden duymasam Avurma sina bir külsen yayılmaysan Külmesen hazır sine gitti Şelleme qaraşlarını içmasam Küsteydirsen de yarı birden duymasam Avurma sina bir külsen yayılmaysan Külmesen hazır sine gitti oynatan Şelleme qaraşlarını Küsteydirsen de yarı birden Avurma sina bir külsen Külmesen hazır sine Şelleme qaraşlarını içmasam Küsteydirsen de yarı birden duymasam Avurma sina bir külsen yayılmaysan Külmesen hazır sine gitti oynatan Jürüşü Rüstem Gılfanov vaqdani soң bulsa da үтәргә кирәк дип саный. Чөнки тормышта барысы да син дигәнчә генә бармый ул. Вәгъдә үтәү иратка да, хатын-кызга да карамый. Ул һәр кешенең үзеннән тора. Рөстәмнең сүзләреннән китап язарлык. Аның клибы да җәмәгать бик мәгънәле. Әйдәгез бергәләшеп тамаша кылыйк.
ашық сүзің жылы көңілің кең қиынлықтан сақлай тұрған фәрештемсің бар дүнияның мәрхәмәтін жиғансыңда бар изгілік сыйфатлары сыйған сиңа әткәй белән әнкәйімне алыштырған бу дүнияда бик тә ғазиз яқын булган апам битсин бик тә ғазиз яқын булган апам битсин қара түнде яқты айдай яқтыртқанда салқын күнде құяш болып жылытқанда ялғышқанда yol көрсетіп тыйғанда сен таратмыйша барыбызны жиғанда сен болғанға жеңілгенә өтә йыллар көңіл тулса құшағыңа сыйынып йылар апам битсин құшағыңа сыйынып йылар апам битсин Ауырлықлар, қаршылықлар сындырмады Хиянетке, сүзге орын қалдырмады Барыбызға үлгі болған, үрнәк болған Үстеліңде әр шақ тулы нигмет тұрған Син бергенә диеп әйтсәм булмас ялган Кирәк шакта киңәш сорап килә алган Апам битсин Киңәш сорап килә алган Апам битсин Киңәш сорап килә алган апам Назлыгыл, білесің, менә үз-үзеңә биргән вәгъдәңне үтәмәсәң, башкаларга биргәнен дә үтәмәскә мөмкинсең. Менә киләсе резидентыбыз да шулай дип саный. Барысы да кешенең үзеннән тора ди ул. Музыкаль коймак хит парадында Зәйнәп Фәркетдинова да үзенең лаеклы урынын алды. Һәм ул һәрвакыттагыча югары баскычларда. Җырчы көз көнне MTV Production командасы белән бик матур клип төшергән иде. Җәмәгать, бергәләшеп бәялик.
günlerine onu sanağan Məxəbətmi bəri xəyallarga Jili davullar üttü aradan Kütəm seni yine de kuptan Ütken yine de üpkem kolmadan Sağışlarım, yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga taralgan Kütəm seni yine de kuptan Ütken yine de üpkem kolmagan Sağışlarım, yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga taralgan Ötkenlerini iske almay büten Kimler yana günge atlagan Jitekleşip senin bilen iken Başlaygali durmuş yanadan Küttem seni yine de kuptan Ütken yine de üpkem kolmagan Sağışlarım, yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga taralgan Küttem seni yine de kuptan Ütken yine de üpkem kolmagan Sağışlarım, yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga taralgan Bakşalarda güller şeşek atmaz Bulsa allar suğa susagan Güllerde yürelip süyük ile Jeyler bilen canıga yanadan Küttem seni yine de kuptan Ütken yine de üpkem kolmagan Sağışlarım, yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga taralgan Küttem seni yine de kuptan Ütken yine de üpkem kolmagan Sağışlarım, yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga taralgan Sağışlarım, yalışlarım bilen Işkanı kitken jiliga taralgan Музыкаль коймак хит парадының алтын урталыгына якынаябыз. Байбулат, менә син белә идеңме? Статистика буенча иратлар биргән вәгъдәләрнең 90%-ын гына үтә икән. Ә хатын-кызлар киресенчә, кай вакыт биргән вәгъдәләрен 90%-ка гына үтәми. Менә киләсе җырчы Эльвина үз сүзендә тора торганнардан микән? Аның TNTV Production командасы белән төшергән клипын хәзер сезгә тәкъдим итәбез. Бергәләшеп карыйк.
Туктат мине ялгыш адымнан Аңлар шуны тик без генә түгел Тормыш сукмагында абынга Китеп барам синнән Арам шартка Ялгызларның ярсыз яшәвенә Гаепле бит иле горурлар Китеп барам синнән Арам шартка Ялгызларның ярсыз яшәвенә Гаепле бит иле горурлар Ялгызларның ярсыз яшәвенә Гаепле бит иле горурлар Достар, хәзер тагын бер шәп дуэтны каршы алабыз. Алар Җәмилә Садуллина һәм Илгиз Шәйхразиев. Илгиз үзе вәгъдә бирсә, аның үтәләсенә 97%-ка инана. Ә калган 3% ул табигый фаҗигаләр, юлда гаи туктату, яисә шәһәрне инопланетяннар яулап алу сәбәпле үтәлмәскә мөмкин ди. Ә менә Җәмилә мәктәптә генә укыса да үз-үзенә вәгъдәләр бирергә ярата. Әйбәт итеп укырга, ярышларда җиңеп чыгарга дигән максатлар куя. Илгиз дә, Җәмилә дә уңган булган кешеләр. Ә хәзер алар белән җәй айларына әйләнеп кайтыйк. TMTV Production белән төшерелгән иҗат җимешләрен дә карап үтик.
Көндә кайнар яңалыклар, тапшыруларның яңа чыгарылышлары, кызыклы уеннар. Безнең социаль челтәрләргә язылыгыз, күзәтеп барыгыз, дуслар. Җырчыларның җырларын тыңладык. Клипларын карадык, димәк, җиңүчене билгеләр вакыт җитте. Юк, Назгөл, ашыкма. Башта барлык резидентларыбызны да тагын бер искә алып чыгыйк. Җирдә яшәү рәхәт, әгәр тойсаң, бик күпләренең рәхмәт дигән сүзен. Җирдә яшәү рәхәт, шундый рәхәт, әйбәт кеше булсаң әгәр үзең. Кояшлы көннәрен көткәндә, күңелләрдә җырлар туа, син булганда. Бу дөньяда шулай яктыдыр син булганга. Йөрәкләрдә һәр чак кояш син булганга. Яшәүләре үзе бәхет син булганда. Мин бит сине шундый көттем, көттем, көттем. Мин ялгыштым, мин кат кидем, кидем, кидем. Син чыкканчы юлларыма, рыма, рыма, ятларны син дия идең. Шәлләмә карашларыны ичмасам, күз тидерсәң дә ярый бердән туймасам. Авырмы сиңа бер көлсәң, я елмайсаң, көлмәсәң хәзер сине көтти, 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 көтти. Бар дөньяның мәрхәмәтен җыйгансында, бар изгелек сыйфатлары сыйган сиңа. Әткәй белән әнкәемне алыштырган, бу дөньяда бик тә газиз якын булган. Апам бит син, апам бит син, бик тә газиз якын булган, апам бит син. Көтәм, көтәм сине инде күптән, үткән инде үпкәм калмаган. Сагышларым, ялгышларым белән, очкан киткән җиргә таралган. Төп
Музыкаль каймак тапшыруы дәвам итә. Хит парадта һәр атна сайын җырчылар лаеклы урыннарын алып баралар. Кемдер төшә, кемдер менә. Ә киләсе җырчыбыз көчле адымнар белән алга омтыла. Динә Вәлиеваның клибын куеп җибәрәбез. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Мин синең сүрәтеңне хыялда тудырдым. Йөрәктән ут алып шифалы төнердем. Карашым чакырды еракка. Хыялым изгелем жетерме Хызакка Кетмә хыял, кетмә Тавыларым Язмышымда Неге табылмады Кетмә хыял, кетмә Тавыларым Язмышымда Неге табылмады Сен мине көттермә, килеп чык юлыма. Шулкадәр сусадым насылна җылына. Яратам диярмен каршыңа йөгереп. Яшәрбез бар булып бәхеткә төренеп. Кетмә хыял, кетмә Тавыларым Язмышымда Неге табылмады Кетмә хыял, кетмә Тавыларым Язмышымда Неге табылмады Кетмә хыял, кетмә Тавыларым Язмышымда Неге табылмады Музыкаль кайма хит парады да азагына якынлашты. Бүген җырчылар турында күбрәк белдек. Тапшыруның алып баручылары Байбулат Һәм Назлы Гөл Сөнгатова иде. Исән мин булыгыз дуслар. Пока-пока.
Yeah.